Тапшыруыбызның тагын бер бүлеген Яңа Терешка авылында туып үскән. Бүгенге көндә Новоспасская бистәсендә гомер кичерүче якташыбыз Фатхуллин Рамил Шәүкәт улына багышлыйбыз. Бүген ул үзенең юбилейлы тулган көнен каршылый. Матур гомер бәйрәме белән беренчеләрдән булып, әтисе Шәүкәт Абдрашитович, әнисе Сурия Шабановна, апасы Гөлия Батраева, Эльвир һәм Тимур белән котлыйлар. Сөекле улыбыз, энем һәм абыебыз. Календарның бит артыннан бите төшә барып, гомер йомгагыңны әкренләп сүтә киләсең. Чираттагы юбилееңа да ирештең, Аллага шөкер. Ә хәтерлисеңме бала чагыңны? Син бит шул кадәр шук, зирәк, бар нәрсәне дә белергә омтылган бала булып үстең. Мәктәпне уңышлы гына тәмамлап, Усолье техникумында укыдың. Аннары институтны бетереп, кулыңа югары белемле диплом да алдың. Соңыннан сине елашып армия сафларына озаттык. Хатлар язып, сине зарыгып кайтканыңны көтеп алдык. Хәрби хезмәтеңне дә син намуслы итеп башкардың. Кайткач, милиция ички эшләр бүлегенә эшкә урнаштың. Горурлыгыбыз безнең идең, балам, син. Шул вакыт ата-ананың хыялын тормышка ашырып, иске кулаткадан кадерле киленебезне, Әлфиябезне таптың. Матур гаилә корып, безгә ике гүзәл шәшкәләребез, оныкларыбыз Диляра белән Алиночканы бүләк иттегез. Бүгенге көндә инде тормышыңа зар кылырга юк. Син үзеңә эшләп, мал табар буларак оешмаңны ачтың һәм уңышлы гына эшләп киләсең. Гомердә дә безнең йөзебезгә кызыллык китермәдең. Без синең һәр адымыңа шатланып, үз тәрбия бирүебез белән канәгать яшәп килдек. Бүген дә син безгә дә, апаңа да иң беренче ярдәмче, кайгыда да, шатлыкта да янәшәбездә булган якын кешебез булып торасың. Бүгенге бәйрәм көнендә сиңа киң ризыклар, 40 санын төгәл, исәнлек, саулык, тазалык, сәламәтлек, күңел киңлеге, иман байлыгы, шат күңелле булып, якыннарыңа, туганнарыңа, әти-әниеңә терәк, таяныч булып, олы тормыш юлында балалар, оныклар сөеп, киләсе бәйрәмнәрендә шатланып каршы алырга насыйп булсын. Бәхетле бул алтыныбыз. Улыбызны түгәрәк килде юбилей көне. Гомер буе бары тыныч, тик имен уссын төне. Кунакларга без аларны көтәбез бик сагынып, каршы алабыз шатланып, нык канатлар кагынып. Бүген синең туган көнең, шуңа котларга булдык. Бәйрәмең гүзәл тәменнән шатлык хисенә тулдык. Теләгебез сиңа бары исәнлек, саулык инде. Гомереңнең бигрәк матур, яшьнәрдәй чагы килде. Хатыныңны бик яратып, безне дә онытмыйча, балаларың өчен үлеп, яшәле ашыкмыйча. Котлы булсын юбилеең, кабул ит матур теләк. Алды яңгыраган җырың сиңа булыр зур бүләк. Кадерле Рамил Шәүкәтович, юбилеегыз котлы булсын. Чираттагы җырны әти-әниегез һәм апагыз гаиләсе белән сезгә юллыйлар. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Яшәгән саен яшәреп
Дәвам итәбез. Рамил Шәүкәт улы Фатхуллинга юбилейлы туган көне уңаеннан Иске Кулатка бистәсеннән кайнанасы Гөлсинә Шикуровна, Шурина Рафаэль, тормыш иптәше Зөлфия балалары белән иң җылы теләкләрен шулай ук безнең тапшыру аркылы җиткерергә булганнар. Кыз баланы үстергән аналар мине аңлар. Без барыбыз да кызларны үстергәндә аларга тәүфыйк сорыйбыз, дип башлаган Гөлсинә апа үз котлау хатын. Олыгая төшкәч, Раббым ышанычлы кешегә генә юлыксын, тормыш иптәше генә әйбәт эләксен иде дип сорыйбыз. Менә әйбәт дигән идеаллар һәр кешенеке төрле-төрле. Менә мин дә ана буларак кызыма тырыш, акыллы кияү эләксен дип сорадым. Дугаларым кабул булды. Рамилем бик тырыш, булдыклы, сабыр, олыны олы, кешене кеше итеп күреп, матур яши белә. Кызым белән алар бер авыздан, бер-берсен хөрмәтләп, балаларының бәхетенә куанып яшиләр. Рамил гомердә дә авыр сүз дә әйткәне юк миңа. Мәзәкләрдәге тёща белән кияү түгел, Аллага шөкер. Алар барысында үзләре булдырган матур гаилә. Балаларын да эшкә өйрәтеп үстерәләр. Әгәр берәр көн авырап куйсаммы, нинди генә ярдәм кирәк булсамы, Рамил соралганны көтеп тә ятмыйча ярдәмгә чаба. Шундый булуы өчен аңа мең рәхмәт. Кода-кодагыга да акыллы тәрбия биргәннәре өчен мактап баш иябез. Алда да шушылай татулыкта, бердәмлектә яшик. Рамил, туган көнең котлы булсын. Санын атамасак та, юбилей икәнен әйтик. Түгәрәк юбилейеңдә бар эшеңнең дә үргә үрләвен телибез. Хыял максатларың барысы да чынга ашсын, яныңда гомере буе иң якын кешеләрең булсын. Киявебез, бүген синең бик матур туган көнең. Бу якты булган дөньяга шатланып туган көнең. Азмы күпме яшәгәнсең инде үз гаиләң белән. Шатлана сезнең тормышка бар туган, күрше күлән. Ясың Раббым, алгы көндә гомерең матур булсын, бәйрәмеңдә табыннарга дус туганнарың тулсын. Кайнана булсам да сине улым сыман яратам. Бар борчу кайгы хисеңне тик тырышып таратам. Котлы булсын, матур үссен шушы гомер бәйрәмең. Кабул итеп алчы әле бар теләгем бәйләмен. Кадерле Рамил Шәүкәтович, кайнанагыз һәм Шуриныгыз гаиләсе белән юллаган бар теләкләргә дә ихластан кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Син йоклап ятма, бәхетеңне йоклап
кайтулары юк күткәнгә. Бәхет килә көтсәң, бик тә өмет итсәң, җиңсез гына эшкә керсәң, һәр көн иртән торып, зур хыяллар корып, бәхетләрең өчен көрәшсәң. Бәхет килә көтсәң, бик тә өмет итсәң,